Hayırlı kech, sizге qarşı qaralışın qaraysiz. Studiyada Alina Hismatulina, бүгінгі күннің төп темалары. Grip hem keskin tın yolları avruları şəhərdəşlərinin hem uyuşmalarının kisesine suğa akşamı yanda kaldırıp bulama. Güzel Şıxapova açıkladı. Öy toyuna әзірләнәләр. 65-05 yurtның фатирлары nihayet хуҗаларына тапшырылачак. Алар күп түгел, ләкин бердәм Чаллының Крешин җәмгыятенә 25. Авыру кыйммәткә төшәм. Кискен тын юллары инфекциясы һәм грипп аркасында узган елда Россия бюджеты 40 миллиард сум акча югалткан. Тын юллары авырулары кисәгә суган. Акча шәһәрдәшләрнең янчыгында гына түгел, оешмаларда да кими. Дәвалану күпмегә төшә, урмас өчен күпме акча кирәк? Хәбәрче сюжетында. 5-нче шифаханәдә иртәдән үк эшкә яраксыз булу турында белешмә алырга чират төзелгән. Әлегә Чаллыда авырулар саны күп түгел. Әмма тын юллары инфекциясеннән зарланучылар саны көн саен арта бара. Шәһәрдәшләр инде исәпләп чыгарган. Дәвалану кыйммәткә төшә. Беренче көнгә түгел инде мин. Бетер дидем, бетмәде. Аннан соң монда кирергә туры килде. Кыйбатка китә. Ну, главный саулык сәламәтлек бит инде. Ел сайын сезон башланган прививка ясатам да. Алай дарулар бер дә алганым юк. Прививка ясаткач уже ширләсәң дә бик җиңел генә ширлисең. Насмык булырга может легкий гына булай, берничә көн нык грипп булганы юк. Прям бүтән признаклары белән. Акчаң күп китә аннары. Иртә вакытында шулай үзеңне белдертеп тормасаң, тикшеренеп. Ну, biz bitinde үзебездә bilмичә генә нинди чирләр бар икән үзебездә яшереп аткан чирләрне белә алмыйбыз вакытында әйтмәсәк. Тикшеренеп тормасак. Оешмаларда да чыгымнар саныйлар, эшкә яраксыз булу кәгазьләре өчен түләргә кирәк. Җитештерүдә дә тоткарлыклар булуы ихтимал. Роспотребнадзор идарәсе хәбәр итүенчә, узган елда грипп һәм кискен тын юллары инфекциясе аркасында республика 4 миллиард сум акча югалткан. В структуре инфекционной заболеваемости на грипп и острые респираторные заболевания приходится 89-90%, что имеет немалую экономическую составляющую за счет временной нетрудоспособности граждан и затрат на лечение. Грипптан саклануның иң ышанычлы ысулы прививка ясату дип белгечләр. Федераль бюджеттан бүленгән акчаларга 173 шәһәрдәшебез вакцинация узды. 11 меңнән артыгы оешма хисабына прививка ясаткан. КамАЗ гына 11 мең завод хезмәткәренә иммунизация уздырган. Бу исемлектә тагын берничә оешма бар. Пора, наверное, в этом вопросе о людях подумать. Это же здоровье людей. Сочувствовать, ходить во время гриппа, ах, как тебе тяжело, да, наверное, тяжело. Но это наши с вами люди. Поэтому список-то не слишком длинный. Понятно, что все, что за счет федерального бюджета, выполнено по отношению к взрослым, к детям. Но вот посмотрите, я думаю, тут резервы есть. Шәһәр мэры бу сорауны оешма җитәкчеләренә бүген үк эш урыннарында күтәрергә кушты. Шәһәрдәшләргә исә авыруның беренче билгеләре күренүгә үк дәваланырга киңәш итәләр. Ширне кисәтүнең иң арзан юлы сәламәт яшәү рәвеше алып бару. Моңа бүгеннән үк тотынсаң яхшы, чөнки тын юллары авырулары кыш һәм яз айларында көчәя. Гүзәл Шыхапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Декабрьдә бу сарайында узачак барлык хоккей матчларына керү бушлай булачак. Әмма мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен генә. 1 декабрьдән инвалидлар декадасы башлана. Шәһәрдә исә алар 32 мең. 10 көнлек кысаларында төрле хәйрия, спорт һәм мәдәни чаралар оештырылачак. Аннан тыш инвалидлар орган залына да бушлай керә алачак. Ә мәктәп укучыларына исә бозда шуы өчен тимраякларны бушка бирәчәкләр. Елдагы инвалидлар арасында спартакиада да узачак. Программа «Спартакиады» представлена 6 видами спорта: армспорт, шахматы, шашки, настольный теннис, боча и дартс. В этом году «Спартакиада» пройдет 8 декабря в спортивном комплексе Ер-Чаллы. Победители и призеры в каждом виде программы будут награждены грамотами и денежными призами. Чаллыда алданған өлешчеләр саны кимеде. 119 гаилә яңа фатирга күчәргә әзерләнә. Ниһаять 65-05 йортында төзү эшләре тамам, аны тиздән куллануга тапшырачаклар. Исегезгә төшерәм, фонд төзүче оешмасында финанслар белән кыенлыклар тугач, төзелешне Профит оешмасына тапшырдылар. Шәһәр үз чиратында Профитка моның өчен җир кишәрлекләре белән түләячәк. Йортта җылылык шелтәренә кушылуга килешү буенча да проблемалар бар иде. Хәзер инде барлык сораулар да хәл ителгән. Яңа елны шәһәрдәшләре яңа фатирларында каршылаячак. Получено заключение о соответствии инспекции ГАСАН и выдано разрешение на ввод в эксплуатацию.
То есть эту проблему мы решили. не зациклились на том, кто виноват. Виноват, понятно, застройщик. В первом случае Химстрой, во втором случае компания «Фон». Но самое главное, нужно было ответить на вопрос, что делать. И вот он сегодня хорошо сказал. Мы эту проблему решили. 65-нче микрорайонда тагын 3 йортның куллануга тапшырылганын көтәләр. 3-нче, 6-нчы, 10-нчы йортларны төзү эшләре киләсе елда яңартылачак. Димәк, 2017 елда тагын 350 өлешченең проблемасы хәл ителәчәк. Шәһәрнең мәдәни мирасы шанычлы кулларда, ама бүген әлеге сорауга җавапны түгәрәк өстәл артында эзләделәр. Белгечләр чаллыга нинди бәя бирде? Хәбәрчебез сюжетында. Мәдәни очрашуга халык күп җыелды, кайберәүләргә өстәмә урындыклар эзләргә туры килде. Бирде түрәләр дә, мәдәният йортлары җитәкчеләре дә. Әлеге темага сораулар күп. Шәһәрдә чаралар җитәрлек күләмдәме? Сәләтләрне ачар өчен мәйданнар җитәрлекме? Алдан сораштыруны барысы да зур кызыксыну белән тыңлады. Җаваплар сөендерми. В музей иногда хожу, но я не очень. Не театр я не уважаю. Ну, мне нравится, мне больше кино нравится. Был больше года назад, туда тоже ездил на концерт. С друзьями ходили, приезжала какая-то группа классической музыкой. Совместно с органом представление какое-то показывали. И до этого один раз тоже там был, но очень давно. Картинную галерею, к сожалению, местную я посещаю не часто, потому что, имея художественное образование, мне она не очень нравится, так вот прямо скажем. Поэтому, если посещать выставки, то только очень хорошие. Белгечләр тирәнрәк уйларга чакырды, сәнгать дөньясына игътибар КАМАЗ төзелеше елларында ук кимегән. И народ, как таковой отдельный поход, отдельный приход в учреждение культуры не прошел этот этап. И, казалось бы, это было давно, это было 30 лет, 40 лет тому назад, но это сегодня имеет отпечаток. Шалуда театрлар, картиналар галереясы, музейлар бар, әмма бирегә билгеле бер катлам вәкилләре генә йөри. Иногда 2-3 месяца не приходишь в органный зал и говорят, а что вас давно не было? А вы что, всех знаете? Да, у нас одни и те же ходят. И на концерт одного известного барда московского, смотрю, кассир заглядывает в зал, говорит, опять одни одуванчики, сидят люди. Седые и лысые, понимаете? Дөрестән дә, әгәр шәһәрдәшләр орган залына йөрергә күнекмәгән икән, уланда барырга ашкынып тормаячак. Әгәр халыкны җәлеп итүдә дөрес алымнар кулланылмаса, аудитория шул ук калачак дип белгечләр. Сәнгатьне рекламалауда гадәти булмаган ысуллар куллану кирәк диялар. Недавно я прочитал, например, историю про Саратовский оперный театр. За последние 2 года у него половина аудитории обмолодилась, люди молодые стали ходить. Директор театра собрал блогеров, поговорил с ними, бесплатно показал спектакль. Они придумали квест. Мәдәниятта да финанслар зур роль уйный. Һәр ике гаиләдә мондай чараларга йөрү өчен акча юк. Этот контекст крайне важен, его нужно учитывать, и, возможно, не только с работодателями должна быть программа по культурным посещениям, но и программа повышения заработной платы своих работников, потому что это семьи, за ними стоят и семьи, и дети. Шулай да балаларны мәдәният дөньясына җәлеп итү уңышлы бара. Республикада мәдәни көндәлек проекты эшли. Шәһәрдә Курчак театрына йөрүчеләр саны җитәрлек. 10 сәнгать мәктәбе булу да күрсәткеч. Наш город, он уникален, потому что в том соотношении школ, которые существуют, и в количественном, и в качественном, мы, конечно, можем дать фору и столице. Әмма мәктәпләрдә мәдәни турлар оештыру проблемалы булып чыкты. По программе, когда мы говорим «надо», то появляется второй момент. Нам нельзя собирать деньги. А как мы будем воспитывать? Как мы будем воспитывать, если хорошего музыканта не получится, если он не будет ходить на качественные концерты? Хорошего театрала не получится, если он не будет смотреть работы взрослых своих коллег. Түгәрәк өстәл артында бу һәм башка проблемаларны чишү юлларын эзләделәр. Хәзер исә бергәләшеп карар кабул итәргә тиешләр. Барлык фикерләрне бергә туплап шәһәр мэрына һәм республика президентына юлларга телиләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яршалык Рәшен җәмгыятенә 25 ел тулды. Бу милли оешмалар арасында иң зур, иң бердәм коллектив. Аларның бөтен илгә мәгълүм карындашлар халык фольклор ансамбле Туганайлар газетасы бар. Җәмгыятьнең юбилей тантанасы исә шимбә көне Сарасадыкова исемендәге концертлар залында узды. Шимбә кичә Рәшен җәмгыяте 25 еллыгын бәйрәм итә. Һәр вакыттагыча күңелле һәм кылачлы итеп. Кая карама карындашларның дуслары. Натукай Рәшен фольклор ансамбле Самарадан ук килгән. Исән сау булсыннар, таза булсыннар, гомерләре бәхетләре булсын. Без дә шулай Рәшен җырларга өйрәттеләр инде. Бик зур рәхмәт аларга.
Булары Башкортстанның Бакалы районының Сүнәкәй ансамбле. Теләктәр шул, алар белән һәр вакытта бергә аралашырга, һәр вакытта тату яшәргә алар белән. Сәхнәдә Крәшен җәмгыятенең Йөзек кашы карындашлар фольклор ансамбле. Алар җырлый да, бии дә, уен коралларында да сиптерә. Коллективта яшьләр дә бар. Владислав Агапов бирдә 10 яшеннән җырлый башлаган. Хәзер кашыкчылар төркемен җитәкли. Меня научили, и теперь я обучаю маленьких детей этому искусству. Карындашлар ансамбле борынгы горыф-гадәтләрен, традицияләрен саклау, яңарту буенча зур эш башкара. Алар 25 ел сәхнәдә, ә бу гаять зур хезмәт. Безнең борынгы җырларны, борынгы җырлау үнәрләрен, формаларын һәм борынгы җырлау звуковедениесен алып бару. Бүгенге көндә безнең бөтен кешегә дә ул билгеле түгел. Ул бик зур акыл таләп итә. Ул бик зур казанулар таләп итә. Юбилей тантанасы халык тулы зал белән үтә. Гомумән Крәшеннәрнең бәйрәмнәрен Нардуган, Петрауны бөтен шәһәр белә һәм ярата. Без күп түгел, әмма бердәм диләр алар үзләре бу хакта. Халыкка бу әйбернең кирәклеге. Башкача әйтеп булмый, чөнки халык теләмәсә, халык залларга килмәсә, халык бәйрәмнәргә җөрмәсә, аны кирәкле дә ул өчен. Мәдәният, сәнгать араларны якынайта, күңелләрне берләштерә. Әнә ерак юлларны якын итеп күпме иҗат коллективлары җыелган. Крәшеннәрнең һәр бәйрәме ул дуслык бәйрәме. Рим Әхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Татарстан Россия буенча иң күп укучылар төбәкләр исемлегендә. Әлеге бәйгедә Астрахань өлкәсе, Красноярский крае, Санкт-Петербургта алдынгылар рәтендә. Төбәкләр әлеге исем өчен әдәбият үсеше һәм уку культурасы күрсәткечләре буенча ярышты. Республика халкы газета журналларында яратып укый. 1000 кешегә 339 дәнә басма туры килә икән. 2017 елның 1нче ярты еллыгына исә язылу дәвам итә. Атат медиа басмаларына иң актив язылучыларны бүләкләр көтә. 3 һаманнан да күбрәк газета яки журнал яздыручылар арасында телевизор һәм башка кыйммәтле бүләкләр уйнатылачак. Җиңүчеләрне 2017 елның февралендә билгеләячәкләр. Татар җитәкчеләре үзебезнең шәһри чаллы газетасын яклап, шушы милли газетага яздырсагыз, безнең өчен бигрәк тә яхшы булыр иде. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.